Барсыз саумысыз дуслар. Sizni TMTV kanalının yaş alıp barışçıları selamlayın. Nazlıgül Süngатова. Байбулат, карагыз әле. Костюмнарын, чалбарларын бүген үтүкләгән. Nazlıgül үзенең матур күлмәкләрен кигән. Һәм әйтергә кирәк, бүген без барыбыз да дулкынланабыз. Артистлар да, тамашачы залында утыручылар да, оештыручылар да. Ни өчен дигәндә, чөнки әлеге тамашаны без барыбыз да бик зур түземсезлек белән көтеп алдык. Хуш киләсең, Татар җыры. Зөлфәт Хәкимне без барлык радарлардан югалттык. Көтмәгәндә генә ул бөтен медиа киңлекләреннән юкка чыкты. Һәм менә 15 еллык пауздан соң ул кабаттан безнең белән. Сүз уңаеннан Татарстанның халык язучысы узган ел үзенең 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Һәм шул уңайдан бүген Барс Медиа компаниясе Зөлфәт Хәкимгә зур бүләк ясарга булды. Аның канатлы сүзләреннән торган китапны нәшер итеп бүләк итте. Зөлфәт әфәнде, беренчедән котлыйм сезне. Бу бит әле бу өчен эксклюзив яңа гына нәшрияттан төшкән китабыгыз. Беразны сөйләп китегез әле, нәрсәләр керде монда? Мин уйлар уйнавы дигән исем астында афоризмнар, фикерләр язам бит инде. Ул матбугатта чыгып килде, кайбер китапларыма да кергән иде. Алар миндә 700дән артык хәзер. Шуларның 600-ы татарча һәм рус телендә нәшр җыентыкта чыкты. Менә Белемчә, бүген бу сезнең өчен зур бер сюрприз иде. Без аны сюрприз, әлбәттә, менә бу сигнал экземпляры килү сюрприз. Без инде китапны инде җай көн үк әзерли башлаган идек. Әлбәттә, бүген менә моны тоттырулар, мин уйлама китап чыгасын белә идем, әмма бүген менә кулыма тоттырулар сигнал экземплярын дип уйламаган идем. Бәйрәм көн өчен бәйрәмчә башланды. Зөлфәт әфәнде, тагын бер сорау бирәсем килә. Сез бит инде төрле өлкәләрдә уңышлы гына иҗат итәсез. Шигърият, драматургия, менә үзегезгә кайсысы иң якыны? Барысы да якын. Миңа гомумән яшәү якын. Улгайган сайын ничектер бөтенесе якын. Кешеләр дә якыная башлады хәтта. Зур рәхмәт, хәерле кич. Сезгә рәхмәт. Татар җырының шоу-биз мәйданчыгында Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп апа, беренчедән котлыйбыз әлеге җиңүгез белән. Һәм әйтегез әле, менә шушындый алтын барсыннар инде ничә булды сездә? Бик күп булды. Барсы да бар. Ничәне бирделәр, барсы да бар. Шуңа күрә санап тормыйбыз. Иң күбе Зәйнәп апа дисәк тә ялгышмабыз инде. Бүген менә мин баштан ук җырладым. Дина Гарипова башлады, аннан соң мин җырладым. Бик ничек дип әйтим, күңелемә ягымлы, шундый булып уятты бүгенге татар җырының башында чыгыш ясауым. Безнең бит тавышлар тембральны туры килә. Менә шундый прям айрып та алалмаганнардыр кайберәүләр дип үземә биреп утырдым әле. Ну, бу елгы татар җыр бар, тик яхшы яктан гына истә калсын дип телибез һәм сезне чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт җаныкайларым. Уңышлар гына телим. Әлбәттә, барлык эшләгән эш югары уңышлы булсын һәм зур бәя бирелсен. Татар кызларының, егетләренең эшләгән эше безнең халкыбызга һәрвакыт уңыш кына китерсен. Амин. Амин шулай. Бибисini шундый көттем, мен ялгыштым, мен кат кидем, син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия иде. Сезнең бу ел беренче алтын барсыгы, шуңа күрә әйтегез, кемгә багышлыйсыз аны? Шундый традиция бар татар эстрадасында. Әйтеп китәргә кирәк, беренчедән бик каты дулкынландырды. Беренче алтын барс премиясе. Дулкынландыра, чөнки татар җыры фестивале татар эстрадасының номер 1 фестивале, һәм инде залда шундый мәртәбәле тамашачылар да утыра. Икенчедән шул дулкынландыра. Шуңа күрә әле без репетициялар арасында әнигә шалтыратып әйттем, әниме әйтәм, белгән дугаларны укып тор, хәерләр бирә тор дип, әле үзем дә менә Казанга барып килдем, бер мәчеткә кереп, хәер салып килдем. Ярыймы әйтмим. Бик каты дулкынландыры, ләкин инде сәхнәгә чыгып баскач, басу белән ул дулкынану үзеннән үзе югала. Һәм тамашачылар да шундый бик җылы итеп кабул иттеләр, елмаеп утырдылар. Әле мин тамашачыларны да күзәтеп алырга өлгердем җырлаган вакытта. Шуңа күрә барысы да яхшы булып чыкты дигән фикердә калам мин үзебезнең чыгыш турында.
Чыннан да бик горурланабыз бүгенге чыгышыбыз белән. Гомумән әйткәндә, татар җыры белән безнең татар телебез сакланып кала. Яшәсен туган телебез, татар телебез, яшәсен татар җыры. Зур рәхмәт шушы Барс Медиа компаниясына, оештыручыларга безгә ышанып, шушы барсыгызны тапшырган өчен инде шушы мизгелдән алып безнең иҗатыбыз яңа баскычка менде һәм без сезнең безгә карата Булган мөнәсәбәтегезгә, яхшы мөнәсәбәтегезгә ышануыгыз өчен бик зур рәхмәтле. Алга таба да бергә матур итеп эшләргә язсын дигән теләктә калабыз. Gitsen git kaytmazka Yaşında yandırır Ulegençi yanarılık Utların kaldırır Dostlar, Рифат Зариповның үзенең дә сүз уңайыннан татар җыры фестиваленә алып барганы бар иде. Рифат, әйтәле, син кайсы амплуада үзеңне иркенрәк хис итәсең? Җырчымы, юморизмы, алып баручымы? Мен аларның барысы да бик рәхәт, бик җылы, бик якын. Әлбәттә, алып бара башласаң, башыннан ук чыгасың да, тамашачын электрип аласың да, бергәләшеп алар белән бер дулкында буласың. Җырлау мизгелен көтеп тора, арып бетәсең. Һәм бер 3 кенә минут җитми кала ул миңа. Миңа кирәк бер кимендә бер 15-17 минут чыгып, тамашачылар сөйләшеп, җырлашып, көлешеп алмасам рәхәт булыр. Оештыручылар язып куйдылар инде хәзер. Рифат алга таба 17 минут вакыт бүлеп бирергә кирәк икән димме. Рифат әйтәле, менә төрле иҗади юнәлешләр бар. Алга таба да берәрен дитеге яңа юнәлештә үзеңне сынап карыйсың килмиме? Мәсәлән, Менә мәсьәләнең синнән сорыйсы килә. сынап карыйсы килә. Менә тиздән күрербез, ишетербез. Шулай булды микән, әллә туелды микән, әллә туелды микән. Розилә Хәердиновага шушы чәчәкләрне, шушы дипломны миңа бирү мөмкинлеге бирелде. Шуңа күрә, Розилә, беренчедән мин сине котлыйм шушы җиңүең белән. Менә әйтәле, син шушы татар җыры фестивалендә беренче тапкыр шулай бит. Һәм ниндирәк синең тәэсирләрең? Ой, дөресен әйткәндә, бик теге зур дулкынлану белән көттем мин бу чараны. Тәэсирләр әле теге аңлап бетереп булмый. Барысы да яхшы чыкты буга инде, атмосфера шәп. Восторгта. Минем әйтер сүзем юк дигәнеме? Барыгызга да сәлам. Мин сезне яратам. Бар тик яратырга гына кирәк. Котлыйбыз, Розилә. Рәхмәт язсын. Рәхмәт язсын да. Yaratmasın eyde yaratma Yüreğimde minim yılatma Dime berük küngül kılına Karşı çıkma barır yılıma Халыкчан җырчыбыз Ришат Фазлы Әхмәтовны каршы алыгыз. Ришат, чын күңелдән сине алтын барсың белән котлыйм. Бик зур рәхмәт, котлауларыгыз өчен, барсы өчен дә бик зур рәхмәт язсын. Бүген үзе белән шәп биюшләрне җыйган егетләрнең әле монда ахвак килеп сулауларына хәтта ки ишетелеп тора. Ришат, син быел бик күп җырлар яздырдың. Әйтәле, барысын да санасак, нәтиҗәдә ничәү килеп чыга? Инде дөресен әйткәндә 2006 елдан санасан, бик күптер инде. Инде 200 бар инде, бар да бар 200. Юк, менә быелга йомгак ясап әйтсәк хәзер. Быелга йомгак, бүтән җырларны әйтергәме, или Ничә җыр яздырдың быел? Ничә җыр язылдымы? Бер елга 11 җыр язылды. Ну, чөнки мин хәтерлим, ай саен Ришат Фазлы Әхмәтовтан премьералар булып торды. Ришат, алга таба синең яңа елда планнарың ниндирәк? Алга таба планнар, Алла бирсә, менә инде үземнең туган ягыма кайтам. Туган ягыма кайтып, матур иттереп, авылдашларга, яраткан тамашачыларыма концертлар бирәм. Менә шул, концертлар куям. Планнар шундайрак. Димәк, яңа гастроль турлар көтеп калабыз синнән һәм тагын бер кат кылдым сине. Син генә, син генә, син генә Елмар иркәм көлкәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәгем бер генә Монда Зарина Солкаева һәм аны бүген сәхнәдә саклаучы фәрештәләр дип әйтәсе килә. Моны күргәннән соң. Зарина, син бүген беренче мәртәбә татар җыры фестивалендә чыгыш ясадың. Ничек тәэсирләр? Мин хәзер елыйм. Эксклюзив. Зарина хәзер елый. Сәхнәдә дулкынланмас өчен нинди ысуллар кулланасың? Мин дога укыйм. Менә бит афәрин диясе килә. Һәм инде Заринәгә алга таба да зурдан зур уңышлар гына телибез. Безнең шиксез хөрмәт йөзеннән әлеге чәчәкләрне кабул итеп ал әле, Филис. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Филис, әйтәле, менә син быел Яңа Йылдыз 2 проектында остаз булдың. Шулай бит, менә ничек сиңа шушындый яңа опыт әйтәле?
Тәҗрибә һәрвакыт тәҗрибә инде ул иҗатта бик кирәк дип саныйм. Һәм инде бигрәк тә мин талантлы яшьләрне яратам. Әгәр дә җырлаулары, сәнгатькә булган мөнәсәбәтләре уңай яктан икән, мин әлбәттә аларга ярдәм итәргә генә тырышам. Һәм шушы проектта Барыс медиа компаниясе миңа шундый мөмкинчелек биргән икән, мин бары тик рәхмәтләр генә белдерәсем килә. Яхшы. Алга таба менә шушы катнашучыларның берәрсе белән хезмәттәшлекне дәвам итәргә теләмисеңме? Әлбәттә, бар инде андый уйларда без бит инде үзебезнең концертларыбызга, үзебезнең концерт артистлары белән генә түгел, ә инде сюрприз итеп тамашачыларга менә мәсәлән үзешчән кешеләрне, үзешчән сәнгать әһелләрен чакырабыз. Бәлки менә барлык серләрне әйтеп бетерергә ярамый дип саныйм. Шуңа күрә бәлки менә тамашачыларыбызны да шундый артистларыбыз белән шатланырбыз дигән хыялда калам. Кайт, 1000 гигабайт язылмаган хатлар, алар сине кабатлар, үстереп канатлар, үзгәрер дөньялар, дөрләп йөрәк янар, җибәрмә бер үк син кулларыңны. Әле Илнасов Юлия мактаулы исемгә лаек булганнан соң күрештекме, юкмы? Илнас чын күңелдән сине ат казанган артист булуң белән котлыйсы килә. Рәхмәт бик зур, рәхмәт. Мен бу ел синең өчен шуны кадәрле уңышлы булды. Сольный концерт куйдың һәм иң кайнар премьераларның берсе тормыш иптәшең белән сәхнәгә чыктың. Нәкъ шулай, каян бөтен нәрсәне белеп торасыз. Шулай, бүген интернет заманасы, Аллага шөкер, теге шалтыратышып та торырга кирәк түгел, бөтен нәрсә күренеп тора. Аллага шөкер, чынлап та бу ел минем юбилей елым, үземә дә 35 тулды. 35 яшь, инде сәхнәдә 15 еллыкны уздырдым. Һәм әлбәттә тормыш иптәшем Айгөл белән матур гына үземнең сольный концертларда, Әлмәттә, Чаллыда, Казанда менә беренче чыгышын, зур сәхнәгә чыгышын минем белән дуэт белән чыктык. Бик матур булды. Минем тормыш иптәшемә Айгөлгә зур рәхмәт. Достар, каршы алыгыз Иркә һәм аның Баһадирда егетләре командасы. Без синең өчен күңелдән җиңү белән котлыйбыз. Иркә әйтәле, татар җыры синең өчен нәрсә ул? Бик зур рәхмәт котлауларыгыз өчен. Татар җыры минем өчен ул зур дәрәҗәдә үтә торган концерт, премия. Иркә, мин дә сине чын күңелдән котлыйм һәм минем әни дә, әти дә сине чын күңелдән котлыйм. Бу традицион рәвештә әйтергә булды мин моны, һәм менә әйтәле тиз-тиз генә шушы еллар дәвамында иң менә татар җыры фестиваль белән бәйле иң истә калган берәр хатирәне искә төшерик әле. Бу инде беренче ел булгандыр, 2005 еллар булгандыр. Миңа яшел колготки киертеп сәхнәгә чыгарганнар. Менә шул мәңгегә истә калды инде. Просто шундый колготки эзләгән мен концертларда әйткәлим инде ул әйберне. Яшел төстәге колготкины шуннан соң инде менә ничә хәзер 18 ел үтте миндә аңа. Шулай бит инде мен чамалап. Ничә еллар буена эзлим шул яшел төстәге колготкины, но ул юк. Синдә шулай сагына калсаң, карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, настылы йөрәгемә. Сәйдә, син әле кичә генә Санкт-Петербургта концерт белән идең һәм менә бүген син инде Казанда шулай ялт-йолт кына бер шәһәрдән икенчесенә йөрисең. Әйе, дөрес әйтәсез, кичә минем шәхси концертым узды Академия Капеллада иң зур сәхнәдә. Һәм инде мин әле дә менә шундый хисләр белән яшим, менә шул шәхси концертымда да, монда татар җырында да, һәм инде шул хәтле тиз бара вакыт. Кичә генә Санкт-Петербургта идем, бүген инде Казанда. Һәм әлегә мин аңлап бетерә алмыйм. Сине Татарстан буенча гына түгел, бөтен Россия буенча да беләләр дип әйтә алам мин. Җырчы буларак синең миссияң нинди? Татар милләтебезне, татар мәдәниятебезне бай бөтен дөньяга таныту. Зур рәхмәт сезгә, яшьләр, искиткеч булды сезнең фикерләрегез, сүзләрегез, чын күңелдән котлыйм. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама.
Яңа Йолдыз телепроектының бірінші сезон жеңушісі Эльвира Мифтахова бүгін айрыша да элегант дип әйтергә кирәк. Эльвира әйтәле, менә быел безнең шулай ук Яңа Йолдыз проекты булды. Һәм бар анда җиңүчеләр, караш төркеме, алар белән аралашасыңмы? Алар белән дуслаштыгызмы? Теге уртак булган берәр ни кызыклы әйберләрегез бармы? Әлбәттә дуслаштык. Без инде TikTok төшерергә уйлыйбыз бүген, күп TikToklар. Әлбәттә киләчәктә бер дуэт булачак. Может быть. Димәк, Яңа Йолдыз җиңүчеләре дуэты дип аталган, димме? Шулайрак. Ала бирсә. Без сездән премьералар көтеп калабыз һәм бүгенге җиңүең белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәм TikTokта күрербез дип ышанабыз. Егетләр, белүемчә, сез дус тату, шуңа күрә бер букетны дүртегезгә бүләрсез, кайсыгызга бирергә? Әйтегез әле, ничек ул җиңүче булып уяну? Җиңүче булып уяну ул вообще шок. Шок хәлендә, менә хәзер дә шок хәлендә. Беләсезме, теге белмим, бу эмоцияларны биреп җиткереп булмый, чөнки менә әле хәзер дә теге эчтән кайныйсың, шундый эмоциялар белән янасың. Мин моны әйтеп бетерә алмыйм. Бу рәхәт, короче, рәхәт. Яңа Йолдыз телепроектында җиңүегезне ничек билгеләп үттегез? Билгеләдек дип без аны, билгеләмәдек дә без аны рәтләп. Чөнки без Татар җыры фестиваленә әзерләнә башладык һәм инде вакыт булмады. Без менә бу номер өстендә эшләдек. Ул яңа номер иде. Но ялганнымдыр инде, безгә Лилия Хайруллина караш торты бүләк иткән иде, шуның белән хәдәм чәчтек, искә төште. Но зурлап, шундый теге тантаналап зур бәйрәм үткәрмәдек. Аңлашылды. Менә бүген Татар җыры фестивалендә кем өчен җан атасыз? Бүтән артистлар өчен, бүтән артистларга Рәхмәт. Вот, без бик шатбыз, айна сөйлә. Айдар Галимов өчен? Үзебез өчен. Аха, яхшы. Аерым бер кемдә юк, барсына да уңышлар телисем килә. Нәк шулай. Нәк шулай. Рәхмәт, егетләр, җиңүегез белән котлыйм. Алга. Алга. Рәхмәт. Бары тик үскә. Элвин, син әлбәттә аңлыйсыңдыр, безнең сорауларыбыз шуның кадәрле күп, ләкин иң мөһимнәреннән башларга булдык. Беренчедән, өйләнгәннән соң синең тормышың кайсакка үзгәрде һәм 5 үзгәреш турында әйтә безгә. Тик әйбәт якка үзгәрде. Беренчедән миңа рәхәт. Бик рәхәт. Әйберләр шуны җыелган да. Үтекләнгән. Һәм инде просто тормышта шундый кеше килеп чыкты. Гөлдә эргәлә булган. Просто эргәлә булу ул үзе зур бәхет уже минем өчен. Һәм инде бу 5нче булды бу. 5нчесен санап чыгарды инде. Син 5. Тагын бер пункт калды. Өйләнгәннән соң син нәрсә эшләргә өйрәндең? Өйрәндем розеткалар эшләргә, электричество. Өйрәттеме, тормыш өйрәтте. Менә кыскача гына әйт әле, син өйләнгән, мин өйләнмәгән, стоитмы, юкмы? Стоит. Нәкъ җырчы буларак без сезне яратабыз һәм әлбәттә тамашачылар да радик сине яраталар. Әйдә үзеңнең теләкләреңне җиткер әле. Беренчедән зур рәхмәт барыгызга. Яңа ел белән, менә узаклама яңа ел. Мин сразу сезне яңа ел белән котлыйм. Һәм инде рәхмәтемне белдерәм килә. 2 ел күрешмәдек инде Татарстанда концертлар белән. Менә бүгенге татар җыры ул беренче чыгышым 2 ел арасында. Һәм инде алайса яңа елда минем гастроль турлар как раз таки Татарстаннан алайса башланачак. Һәм инде әлбәттә зур рәхмәт сез булганыгыз өчен, чөнки бу бүләкләр тик сезнең аркада. Зур рәхмәт Татарстан. Ура! Татар җыры фестивален ел саен дөньяның төрле почмакларыннан меңләгән тамашачы карый. Быелгы туры эфирның спонсоры СМП Банк һәм аның вәкиле Илшат Әкрәмович үзенең теләкләрен җиткерергә тели. Рәхим итегез. Барыбызны да чын күңелдән шушы зур җыр, моң бәйрәме белән котлыйм. СМП Банк сезнең белән бергә.
Җырлап бетерүгә, шундый ук чәчкәләргә күмделәр Фирүзәне, шуңа күрә менә хәзер дә алтын барсын мин тотып аңа ярдәм итеп торам. Фирүзә, 2 елга безнең хәзер йомгак ясалды. Шушы җиңүңне кемгә багышлыйсың һәм гомумән алганда кемнәргә рәхмәт сүзләре әйтәсең килә? Әлхәмдүлилләх дип әйтим әле, беренче рәхмәт бик зур. Беләсезме, дуслар, җырларыңның киендә, сүзләрендә үзең иҗат итеп, үзең башкару һәм аны яраткан тамашачыңа бүләк итү минем өчен бик зур бәхет. Рәхмәт, яраткан тамашачым. 10 елдан артык минем белән булганыгыз өчен, минем җырларымны тыңлаганыгыз өчен, мине сөендергәнегез өчен Аллаһ Тәгалә үзегезне мең сөендерсен. Инде иң зур рәхмәтемне хәзер моннан 25 ел элек Актаныш районы Татар Ямалы авылыннан чыгып китеп, хәзерге вакытта телевизор экраннары каршында утыручы әти-әниемә бик зур рәхмәтләремне җиткерәм. Һәм инде шушындый бераз хыялый хатынын түзеп торган тормыш иптәшемә шулай ук бик зур рәхмәт. Алга таба да бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Фирүзә, беләсең, шул хәлдә тәмле сөйлисең, канатландырдың хәтта менә. Хәзер минем дә җырлар иҗат итеп, минем дә татар җыр сәхнәсенә чыгасы килде. Сиңа уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Дуслар, Татар җыры фестивалендә искиткеч мөхит, әлеге минутларда диджей Али үзенең милли сетлары белән шулай ук фотозона кеше рәхәтләнеп фотларга төшә һәм бу көнне истәлеккә калдыралар. Шулай ук инде тәнәбез вакытында барып тамак ялга балалар һәм менә карап торам монда бер-берсе белән күрешәләр, чөнки дөрестән дә Татар җыры фестивале ул инде дусларны, туганнарны берләштереп торучы фестиваль икәнлеген тагын бер кат исбатлый. Без инде аралашуыбызны алга таба дәвам итәбез. Әйдәгез фикерләрен белешик, исәнмесез? Ярыймы сезнең белән фото төшәргә? Без ике яктан яме, куркып китмәгез. Ничек кәефләрегез? Сез кайдан килдегез? Шаллыдан килдек, бүген генә килдек. Бик тә яхшы. Әйе, бер концертта булай барган шул кадәр күңелле. Кемнең чыгышы аеруча ошады? Кахиров инде, Кахиров. Кахировка әйтәбез инде. Кахиров. Якташыбыз. Без тагын аеруча берәр кемне карарга дип килдегезме теге менә шушы җырчының чыгышын көтәм дип. Ой, юк, Мен Данилны көтәм. Кахиров. Зданиены карарга. Зданиега түгел, вообще мен Татар җырын вообще карыйсы килә. Зданиеда концерт карарга. Ну, без сезгә карап торабыз, сезнең монда хисләр ташкын. Аңлашыла, икегә бүлендеге, чөнки, гаилә булса да төрле җырчылар ошыяла бит инде. Әйтегез әле, менә бүгенге концерттан сез нәрсә көтәсез һәм моңа кадәр Татар җыры фестивалендә булганыгыз бар идеме? Юк. Только МТВ-дан гына карыйдыр инде. Телевизордан инде. Нәрсә көтәсез концерттан? Соң яхшы менә ничек күңел күтәренке хәзер. Конечно, шат. Яра, бер генә сорау сезгәме? Килгәнегезгә үкенмисезме? Юк. Булай булгач рәхмәт сезгә алга табада. Зданиеда күңелле, вообще күңелле. Син беләсеңме, мин хәзер карап торам да, бу безнең тамашачыларга алар үзләре сәхнәгә чыгып биргә җырларга әзер. Без хәерле кичләр сезгә күңелле. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә. Алмаз Тагирович, сез бит инде ничә еллар хәзер татар мәдәниятендә кайнаган кеше буларак бүгенге тамашадан фикерләрегез ниндирәк? Дөресен әйткәндә, татар җырының төрлесен күргән бар, яхшысын күргән бар, яхшы булмаган күргән бар, бик яхшысын күргән бар, ләкин менә бу залның әлегә грандиозлыгы белән, әлегә залның зурлыгы белән, әлегә залның масштаблары белән әлегә таң калып йөргән вакыт, сәхнәгә карарга бик вакыт юк. Сәхнәдә шул ук төсләр, шул ук таныш йөзләр, таныш алымнар, афарин бар да дөрес дәрәҗәдә дип уйлыйм. Ассызыклый алам. Һәм инде әлегә тамашаның икенче өлешендә без тагын да яхшырак, тагын да текәрәк һәм тагын да дәрәҗәлерәк тамаша күрербез дип уйлыйм. Аеруча кемнең чыгышын бәяләп әйтә аласыз? Аерып әйтә аласыз? Миңа ошадыр Үзелә Хәйретдинованың чыгышы. Мин ул җырчыда яңа потенциал күрдем. Тавыш потенциалы, җыр потенциалы, энергетика потенциалы һәм ничек дип әйтим, проект потенциалы. Шоу-биз проект потенциал күрдем. Исәнмесез, без сезнең янагызга. Исәнмесез, хәерле кичләр. Яхшы. Яхшы. Сезнең янга утырганга ачуланмыйсызмы? Түгел. Менә минем сезгә бер генә соравым бар. Сезнеңчә, менә шу фестивальне карап, бәлки инде сез әйтерсез, сезнеңчә кем ел җырчысы? Бик авыр сорау булды, Ой, бик авыр сорау. Бөтенсе дә бирәм беренче урын. Без дә яхшы. Димәк, аерып әйтеп булмый инде, әйме? Әйтеп булмый берде. Берсендә. Менә сезнең фикерегезчә Татар җыры фестивале башка тамашалардан нәрсә белән аерылып тора? Монда бит мин иң беренче тапкыр Татар җыры фестивалендә. Шуңа күрә үткән елларны әйтә алмыйм. Миңа бөтенсе дә шуй урында шундый яхшы яңа урын бит инде. Аеруча нәрсә истә калды менә бүгенге чарадан? Бүгенге чараданмы?
Беренче тапкыр килгәчтен бөтенсе өр-яңа кебек миңа. Хәтта шушы утырган кәнәфиләр дә йомшаграк кебек тоела. Нәкъ шулай, нәкъ шулай. Ну, алайса biz sizga яңа тәэсирләр һәм хәерле кишләр. Рәхмәт, Рәхмәт. Өздереп, өздереп, бигәле өздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп. Ятларны көнләштереп. Bir ağaçta iki alma, birisi kızıl, birisi ак. Sağındıra ufa kazan, sağındıra tuğan yar. Bas, bas, heyde kurşidırga. Айдар Рақипов бүген оппақтан, киемнәре ялтырап тора, биючеләр шуның кадәрле матур костюмнардан, милли бизәкләр төшерелгән. Айдар, без беләбез, син бик җаваплы егет. Менә бүген Татар җыры фестиваленә син ничек әзерләндең? Дөресен әйткәндә, ул инде теге кичә генә әзерләнү түгел, без инде беренче зур рәхмәт, бу инде минем беренче алтын барысым. Котлыйбыз! Шуңа без инде бу көнгә озак килдек. Минде зур рәхмәтләрем җиткерәсем килә минем продюсерыма, минем төркемдә эшләгән кызлар җегетләргә. Чынлап та бу безнең бердәмлек җиңү дип аласым килә инде һәм соңгысы булмас дип өметләнеп калам. Киләчәктә дә Алла бирсә алырга Ходай насыйп итсен. Үземнең яраткан тамашачыларыма әлбәттә яңадан яңа җырлар иҗат итеп, инде клиплар төшереп тәкъдим итәргә язсын дигән зур теләктә калам. Син беләсеңме, хәтта ки без дә Байбулат белән бераз аптырап куйдык, чөнки син инде күптәннән сәхнәдәсең, бөтен чараларда син һәм менә яңа елга нинди кыю иҗади планнар корасың. Әлбәттә бөтенесен сөйләп бетермәсең, ләкин кайсыларын сөйләргә ярый? Яңа ел 31-нәме? 31-нән беренә. 31-нән беренә. Төнлә без инде Алла бирсә 31 эшлибез. Безнең чыгышыбыз бар, Аллага шөкер. Әлбәттә инде аннары өйгә кайтып, душ кереп, манда мунча керепме, әни пешергән яки бүтән кеше пешергән ризыкларны ашап, инде яңа елны каршыларбыз дип өметләнеп калам. Иҗади планнарга килгәндә Иҗади планнар, ну безнең инде һәр вакытта да иҗат гөрли, без бер вакытта да теге тукталып калганыбыз юк, Аллага шөкер, эшләп киләбез. Эшләргә инде эшләргә Алла бирсә, әйтеп торам бит, бу беренчесе генә булмасын, һәм соңгысы булмасын. Алла бирсә, тагын алырга Ходай насыйп итсен. Ай бала балам, ай бала балам, ак идәннең камашы. Ай бала балам, ай бала балам, ак идәннең камашы. Дина, ну для начала тебя хочется поздравить с первой статуэткой. Спасибо большое, Бигзур Рахмат. Также я знаю, что на сцене состоялась премьера твоей песни. Расскажи о ней. Ну, сейчас, на самом деле, была не совсем премьера, премьера только предстоит. У меня сегодня 2 выступления будет. Вот, сейчас прозвучала песня из сериала «Зулейха открывает глаза», и это народная песня «Ой, был-былым», конечно, я думаю, все ее с детства помнят. И вот это наша интерпретация этой песни сейчас прозвучала, а дальше будет действительно премьера. Во-первых, будет дебют, мы втроем споем вместе с Эльмирой Калимуллиной и Саидой Мухамедзяновой. И среди вот песен, которые будет у нас такое попури, прозвучит также и песни, которые я раньше еще не исполняла тоже никогда. Я очень переживаю. Ну, в общем, тогда мы с нетерпением ждем твоего выступления. У меня также есть еще один вопрос. Ты всероссийская известная певица. Я могу сказать, эдакий представитель татар. И какова твоя миссия в продвижении нашего народа, нашего языка? Ну, вы знаете, мне всегда очень радостно, во-первых, то, что у нас получилось с песней «Ой, был-былым», например, то, что она прозвучала не только в Татарстане, что она прозвучала на федеральном канале, в сериале, люди смотрели и даже не понимая языка и слов, они уже восхищались тем, насколько красивый язык, и очень много было писем, где меня просили перевести, о чем песня, рассказать, что еще есть. И так люди начинают увлекаться нашей музыкой. И я думаю, что моя миссия как музыканта заключается в том, чтобы нашу татарскую музыку показать большему количеству людей и постараться сделать ее актуальной, интересной, красивой, чтобы ее могли слушать многие-многие поколения. Как красиво сказал, прям на сердце загорелось. Тогда мы ждем премьер и надеемся, то, что Алла бирса в дальнейшем тоже также будем сотрудничать. Алла бирса, да, надеюсь. Спасибо. Talpana,
Muhammadjanova, Dina Garipova ham Ilmira Kalimullina. Bizning g'ururligimiz. Elmira, mana pedagog ko'zligidan chiqib kengash berali. Mana bunday choralarda to'lqinlanmasi uchun narsa ishlarga kerak? Біріншіден распевка керек. Ул недейдір сені концентрацияға кірді, һәм сен жерға енді настраиваться етесің. Оннары, менімше, мен бір өзім қаларға тиеш. Шынки теге дұғаларыны оқып, өз-өзіме барысы да яқшы болыр деп, недейдір мантралар әйтіп, сәхнәгә бисмилла әйтіп шығырға. Мантралар, менә кызыклы. Әйдәмдә шул ритуаллар, мантралар турында тулырак сөйләп китәле. Мин үземә ниндидер теге картинканы ясыйм, мин үземә ниндидер рәсем ясыйм, менә ничек чыгам, 100%ка ничек минем аягым баса, ничек мин үземне тотам. Менә беләсең, теге нейролингвистическое программирование бар бит ул, үзеңә ниндидер теге баш миенә супер программа кертәсең, һәм менә шул программага концентрироваться итәсең дә рәхәтләнеп җырлыйсың. Balıklar gider Havalı yollar o taşlara Evet yağasa yoktalarından Kunglim durende balkışlara Донер, син иртәдән бүген биредә, бүтән күпме репетицияләр, күпме әзерлек, һәм шул вакытта без сине сәхнәдән күрдек, һәм беләсеңме, сиңа менә булай гаджетны куйсаң, ул мөгаен зарядка җыер иде. Әйт әле, ничек көн дәвамында шулай энергияны сакларга? Мин төнне җыярга кирәк, төнне җыясың да менә көндез таратасың. Ничек җыярга төн? Янсы әйтмим әле сезгә, үземнең сыр булып калсын. Бүтән үстә шундый энергичный булса кызык булмый бит дөнья. Менә Данир әйтәле, профессиональ яктан менә сәхнәгә чыгыр алдыннан дулкынланасың бит инде. Менә шу дулкынларуны ничегрәк басып була, ул әйтәле. Элек катрак дулкынланаем. Ул вакыт белән киләдер инде шундый менә ничек дип әйтим инде. Русча әйткәндә опыт. Опытның татарчасы ничек була? Тәҗрибә. Молодцы, афарин. Тәҗрибә киләдер инде күрәсең, һәм шушы тәҗрибә сине үзеннән үзе тынычландыра. Бар әлбәттә бер шул, ләкин шу тәҗрибәлек ничектер инде чыгасың барыбер үзеңә үзең ышанып. Балларым елап кала Сиңа барган юлларда Яратуым шын күңелдән Зинһар ялгыз калдырма Килем яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Яратам сөйгәнем Топлана бит сиңа йөрәгем. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге Татар җыры фестивалендә 2 генә парлы җырчы һәм шуларның берсе әлбәттә Салават белән Гүзәлем. Гүзәлемнән башлап җибәрик әле. Гүзәлем, менә син беренчеләрдән булып Татар эстрадасына менә мондый ябык образ алып кирдең, яулыклардан беренчеләрдән булып чыктың һәм менә әйт әле, ничек аерылып торыр өчен курыкмаска? Мөмкинлекләр бик зур инде хәзер. Матур киенеп чыгарга, матур итеп бәйләп чыгарга. Менә шулайрак дип әйтергә. Салаватның да бу тема буенча әйтер сүзе бар, күрәм күзләре яна. Егетләргә килгәндә, егетләр турында да әйтергә кирәк бит инде бит. Менә мин түбәтә кигәч, бөтен үстә мине мактады. Булай Татар эстрадасына килгәндә, безнең күп кенә егетләребез, biz алар белән җомгаларда күрешәбез, мәчетләрдә күрешәбез, күпләре намаз укый безнең Татар эстрада җырчылары, әйе, шулайрак. Салават, әйт әле, менә иң беренче мәртәбә Татар җыры сәхнәсендә син кайчан чыгыш ясаган идең? Иң беренче мәртәбә ул Дилә Нигъмәтуллина белән дуэт иде, аңлашырга иде, һәм ул вакытта мин куркып киттем, чөнки репетиция вакытында теге холодный дым бар бит инде, ул бит чыннан да суык әйбет. Мин шундый образ мен теге башлыйм нашлай, шляпәдә утырам, урындыкта әзрәк кенә монда күтәрелгән инде минем чалбар. Монда салкын төтен китте дә, мин булай утырам әйтәм, по-моему, мин нәрсәдер минем организм белән нәрсәдер эшли. Бу оказывается шундый салкын ни булды, әйбет салкын төтен. Мин аны белмәм, бөтен чөнки беренче тапкыр һәм инде Диләгә мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә, Барс медиага бик зур рәхмәт әйтәсем килә, шулай ук һәм нашлай безне татар сәхнәсенә чыгарганнар өчен. Инде без сезгә үзебезнең рәхмәтләребезне әйтәсебез килә, шушы татар сәнгатен алга таба алып барганыгыз өчен. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Senin bilen tanış güngelim Şine görmesin muhabbetin Afı yüzlerin yanar gözlerim Güdem
Dream TV телеканалында татар жырының махсус чыгарылышы дәвам итә алга таба һәм минем янәшәмдә Раяз Фасыйхов. Раяз, беренчедән котлыйм әлеге җиңүең белән. Икенчедән инде шундук синең образыңа күз салып узасы килә. Бик тә матур образ. Кем уйлап тапты? Кем сине әзерләде бүгенге бәйрәмгә? Минем стилистлар бар, мин әйтмим, ләкин минем төп имиджмейкер ул минем тормыш иптәшем Люция. Без аның белән бергә эшлибез, теге стилистлардан төрле теге киңәшләренә колак салып. Менә шундый безнең быел бик шундый күңелле позитив җыр теге булгач, без ничектер шундыйрак образ тудырып. Җырна туры килә торган иде. Теге бит инде классик костюм киеп чыгып җырлап булмый бит андый җырны. Тик синең белән тыныч күңелем дип. Шуңа күрә шулай. Менә тагын нәрсә сорыйсы килә. Хәзер бит инде безнең декабрь айы, ел азагы, татар җыры шуның белән дә истә кала инде ул. Яңа ел буларак, шуңа күрә әйдә бер-ике сүз белән яраткан тамашачыларыңны, дусларыңны, туганнарыңны шушы шәп бәйрәм белән котлап китәләр. Мин чын күңелдән барык татар халкын, безнең караучыларны, безнең тыңлаучыларны, безнең өчен җан аткан тамашачыларны якынлашып килүче матур бәйрәм яңа ел белән котлыйсы килә. Бүтән булган кайгы-хәсрәтләр шушы елда калып, киләсе елда яңа өметләр, яңа бәхетләр белән матур иттереп аякка басып, исән имин бу елдан да уңышлырак, бу елдан да әйбәтрәк ел булсын иде. Менә бу минем шәхсән үземнең 10нчы алтын барысыны юбилейный димәкме? Минем өчен юбилейный һәм мин бу алтын барысыны үземнең тормыш иптәшем Люциягә һәм гаиләмә багышлыйм. Шуңа күрә без инде менә 2006 елдан фабрикадан башлап бергә, шулай бергә матур яшәргә насыйп булсын. Гаиләләрдә иминлек, еллар тыныч, имин, ачык булсын. Концертларда, шыгрым тулы концертларда очрашырга насыйп булсын. Исәнлек, саулык барыбызга да. Амин. Татарстан атказган артисты Раяз Фасыйхов. Аңлатәле, нигә сине яратам? Аңлатәле, нигә синсез бер минутта тора алмам? Әнвәр, менә кайсы җырыгызны алмыйк, бөтенесе дә хит. Әйтегез әле, ничек шундый җырлар язарга һәм ничек аларны хит дәрәҗәсенә күтәрергә? Хит дип әйтелмәс идем, бәлки, но алар мотор җырлар сүздә юк. Но аның өчен күңел тынычлыгы булырга тиеш, күңел күтәренке булырга тиеш. Һәм инде тамашачыңны син яратып, нәрсә аларга җиткерәсең килгәнне белеп җырласаң, ул халыкка, тамашачыбызга барып җитә. Менә халык мәхәббәтен нәрсә белән үлчәргә була? Нинди бизмәнгә салып? Бизмәнгә ул инде ул концертларга карата. Соцсетлар гына түгел, концертларында тулы заллар икән, сине матур итеп каршылаулар икән. Димәк, халык синең иҗатыңны яраткан. Монда иҗатның гына түгел, үзеңне дә яратырга кирәк. Монындагы нәрсәкәйне Минем дә бер соравым бар. Иҗади тормышыңа килгәндә, әле күптән түгел генә бит инде яңа йолдыз 2 проектында, телевизион проектта син жюридә булдың. Ничек сиңа гомумән жюри кәнәфиендә утыру әйт әле? Миңа калса, мин икенче мәртәбә генә, монда Татарстанда беренче мәртәбә. Миңа бик ошады, чөнки мин чынлап та борчылам үзебезнең сәнгатьнең, эстраданың гомумән киләчәгендә. Миңа ошады, яшьләребез бик талантлы, үз телебездә татар телендә җырлыйлар, нәрсәдер яңалык кертергә тырышалар, безгә бик ошады. Борчылайдың, хәзер тынычландыңмы инде шушы проектлардан соң? Бар икән дигән фикергә килдеңме? Тынычлансаң, димәк, эстрада дальше үсми дигәнне аңлата. Шулай. Әнвәр, алга таба планнарыгыз ниндирәк? Татарстанны яуладыгыз, Башкортстан яуланган, кайсы якка таба курс аласыз? Мин булганны түкми чәчми шуны саклап кала алсам, мин инде бәхетле кеше булмый. Безнең татар дөнья күләмендә, алар кайда барма шунда татар. Шуңа күрә әле ничек әйтим икән, булганның кадерен белеп, үзебезнең аудиторияны арттырып яшәргә генә язсын иде дип сорыйм Аллакаемнан. Сүзләр китап дип әйтергә кирәк инде бай булачак. Сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиев. Aytkan çatma sormanım yuvarına, bir yanlarına ben gibi kalırına. Barışın taşlap bir yok, çıkarsın mı karşı alırına.
Ришат Тухватуллинны чираттагы алтын бар сынына ия булу белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде Ришат, беләсеңме, тамашачылардан килгән бик тә кызыклы сорау белән башлап җибәрәс килә әлеге аралашуны. Соңгы арада инде русча җырларда языра башладың, бәлки инде теге рус аудиториясендә яулап алырга исәбе бармы икән әллә диләр. Белмим, бу бары тик эксперимент кына, чөнки пандемия вакытында бик күп вакыт булды безнең шунда әзрәк дурачество итеп алдык, шуңа күрә. Һәм барыбер яңа ачыш дип тә саныйсыңдыр инде, мынымы? Но үземне сынап карау, нәрсәгә булса өйрәнү, гомум шундый фикергә килдем. Теге эшләп карарга кирәк башта. Эшләп карамыйча, тотынмыйча инде. Кыскасы бик уңышлы тәҗрибә инде, әйме? Әкрен-генә. Ришат, быел Татар җыры фестивале шикләр юк девизы астында үтә. Ә менә синең өчен иҗатта шикләр бармы? Иҗатта шикләүләр юк. Дип уйлыйм, чөнки нинди булса, нинди генә хәл булса да, менә шул пандемия вакытында тамашачыларсыз калсак та, мин уйлавымча, без онлайн концертлар белән булса да йөреп чыгып барабыз дип уйлыйм инде. Шуңа күрә төрле шундый хәлләрдән соң да ниндидер юлын табырга мөмкин. Син беләсең инде, бөтен тамашачылар синнән беренче чиратта төп яңалыкны көтә. 2022 елда синең тормышыңда кинәт үзгәрешләр булырга мөмкинме? Әйтмә, Ришат, әйтмә. Әйе. Димәк, хәзер барысы да һәр вакыттагыча интрига саклый, ә без көтәбез. Татар җыры фестивален турында әйтсәк, менә бу фестиваль сезнең өчен нәрсә ул? Мин баштарак әйтеп киттем инде, ул минем беренче аяк баскан сәхнәм Татар җыры. Һәм ул минем өчен бик мөһим булды һәр вакыт. Татар җыры инде ул бердән-бер шундый фестиваль, ул тарихлы фестиваль һәм ул безнең балаларыбызга калдыра торган фестиваль. Ул монда килергә тиешләр безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да, яшьләр дә. Менә ул буыннан буынга тапшырыла торган Татар җыры фестивале ул. Шуңа күрә ул инде оештыручыларга Барс Медиа компаниясына менә шушындый зур эш алып барганнары өчен күпме еллар бит инде бу. Монда бит инде без оештыручыларны аңлыйбыз. Күпме көч салырга кирәк шуны эшләп чыгар өчен. Һәм ел сайын ул нинди зур дәрәҗәдә үткәрелә. Шуңа күрә бу сокландыргыч, бу чыннан да чын мәгънәсендә зур бәягә ия. Һәм оештыручылар инде чын мәгънәсендә югары күтәреп башларын инде ничә ел шушы татар җырын әйдәп, матур итеп, менә алтын барс кебек шушылай сыннап тамашачыларга нинди зауыклы, улы дәрәҗәдәге концерт күрсәтәләр. Һәм ел дәврендә әле концерты гына түгел, ел дәврендә җырлар туплыйлар, аның өстендә эшлиләр, радио эшләп тора, телевидение. Ул бик зур эш. Һәм шуңа күрә татар җыры инде ул чыннан да киләчәк буынга калдыра торган зур фестиваль. Бер-беремнең арасы ялгышлар, кулсызсам җанымны пешерер, буранда җайлардан җылырак, бәгырешегән кешегә. Татар җыры сәхнәсендә әле генә яндырып, кыздырып Айдар Галимов төште һәм инде ниһаять ул безнең янәшәбездә. Айдар абый, беренчедән инде котлыйм шушы җиңүегез белән. Икенчедән әйтегез әле, шушы татар җыры тарихында бик тә теге кызыклы, көтелмәгән очрак булганы бармы? Ниндирәк очраклар? Һәр бер сүзенчә барысында хәзер хәтерләп тә булмастыр. Инде генә очраклар булмады, ничек кенә килүләр, ничек кенә китүләр булмады дигәндә, ничек кенә чыгулар сәхнәләргә. Мин бит татар җыр фестиваленең барысында булган кеше. Шуңа башыннан башлап һәр берсендә Ходай Тәгаләгә рәхмәт әйтәм шунысы өчен. Мин мәсәлән бер нене хәтерлим, беләсеңме, мин бит Уфада яшим, аңлыйсыз. Татар җыры көнне самолет соңга калды, соңга калай икән аңладым. Ул Сургуттан Уфага килгән икән, Уфадан Казанга. Шунда аңлап без соңга калачакбыз икәнне. Безгә туры килде машина белән чыгып китәргә. Ярты сәгать кала фестивальгә без килеп җиттек Казанга. Һәм бер сәгать дигәндә миңа сәхнәгә басырга кирәк. 530 чакрым үткәннән соң алай чыгу бик җиңел булмады әлбәттә. Бару талу, юл, стресс. Шулай да менә чыгу белән ничектер әлбәттә тамашачы көч бирде, экраннар да көч биргәндер. Ничектер ярып чыктык инде. Шуны хәтерлим. Мәсәлән хәтергә төшкәннәре. Инде тарих битләре алга таба бары тик күңел вакыйгалар белән генә тулуын теләп калабыз. Һәм инде менә озакламый безнең бик тиздән яңа ел, менә барлык тамашачыларын шушы сихри бәйрәм белән котлап китегез әле зинһар өчен. Яңа ел килә дә җитә. Яңа еллар яшәгән саен тагын да тизрәк килә. Һәр вакыт нәтиҗәләр ясыйсы килә, һәр вакыт планнар төзисе килә. Нәтиҗәләр матур булсын, планнар
яхшы булсын, планкалар югарырак булсын, хыяллар булсын, өметләр булсын, шул өметләр сүнмәсен, планнар тормышка ашсын, хыяллар тормышка ашсын. Тагын бер кат сезне әлеге җиңүгез белән ихлас котлыйбыз. Рәхмәт. Лилия, әйт әле, менә ел саен татар җыры туры эфирдан күрсәтелә. Быел инде ничәнче мәртәбә? Якынча 8-нче елда булырга тиеш Байбулат. Әле ул бит күрсәтелеп кенә калмый, аның менә теге бөтен матур итеп, зауыклы итеп бизәлеше, монда очраклы бер генә кадрда юк. Бөтенсе дә тулаем TMT Production тарафыннан эшләнә. TMT Production рәхмәт сезгә. Горурланабыз, шулай бит. Менә быел шикләр юк дигән девиз астында уза. Ни өчен нәкъ әлеге девиз? Моны беләсеңме, ике төрле аңлатып була. Беренчедән, име безне залда карыйлар, име рәхәтләнеп энергетиканы тоялар. Онлайн форматта түгел. Онлайн форматта түгел. Монысы хәзер бик мөһим, име? Элек без туры эфирга шатланадык, онлайн булмавына шатланабыз. Менә булай бер-берсе белән аралаша ала, име? Тамашачы белән җырчылар. Икенчесе, әлеге дә баягы бөтен дөнья буйлап сибелгән татар милләте өчен без туры эфирда да эшлибез. Туры эфирда дистәләгән камера эшли. Бер генә нәрсәдә күздән ышкынмый. Тулаем бөтен рәсемне күреп була. Һәм икенчедән мондай аңлатма биреп була. Мәсәлән, бездә Сарман буйларыннан алып бары тик искә дип рэп укучы менә безнең яңа йолдызларыбызга кадәр бар. Шикләр юк. Хәзер инде безнең туры эфир бара, шуңа күрә Лилия ашыга, без аны озатып калабыз. Лилия, бик зур рәхмәт. Рәхмәт, уңышлар. Uşak kurma, taşlap gitme, indi mini yetim etme, ellesin seni üzegimnin, üzülgen bir kalam iken. Hörmətli tamaşaçılar, İskitkiş mizgili səhnədə Zülfət Hakim, күңелләрдә 1000 һәм без әкренләп кенә татар җыры фестивале белән быелга сау булашабыз.